Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah Ta'alaның рахмәте белән милади календарыбыз буенча яңа елга аяк бастык. Һәм шул ук вакытта хиҗри календарыбыз буенча бу елны нәкъ менә милади календарның яңа елына туры килгән айларыбызның берсе ул да булса Рәҗәб ае. Шушы Рәҗәб аебыз нәкъ менә яңа елыбыз белән бергә башланып китте. Һәм шушы ай турында Аллаһ Субханаһу Тәала Коръәни Кәрим аятларының берсендә безгә шундый рәвештә хәбәр бирә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна айдатташ шухури индаллаһи 12 шахран. Фи китабиллаһи йаума халакас самавати вал арда ва минха арбаатун хурумун. Ягъни минем каршымда айларның саны 12 һәм шушы айларның 4-се харам айлар булып тора. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу 4 айны тасвирлап, бу 4 ай турында хәбәр биреп, безгә шулай дип әйтә. Шушы харам айларның 3-се рәттән килә. Ул да булса Зулкагъда, Зулхиҗҗә һәм Мөхәррәм айларыдыр. Ләкин алардан аерылып торган, бер үзе генә торган ай ул да булса Рәҗәб ае. Шундый ук рәвештә харам айлардан булып санала. Харам ае турында да хәбәр биреп китсәк, ул да булса тыелган айлар. Аллаһ Субханаһу Тәала тарафыннан билгеләнеп, аерылып куйган вакытлар. Бу вакытта төрле сугышлар, төрле низаклар тукталырга тиешле. Бу вакытта гынах, кимчелекләрнең җәзасы артып китә. Ләкин шул ук вакытта кылган изге гамәлләрнең савабы да арта. Шуңа күрә дә Аллаһ Субханаһу Тәала дәвам итеп әйтә, бу вакытта үз-үзегезгә золымлык кылмагыз ди. Рәҗәб ае да шушы харам айларыннандыр. Мөэмин мөселманнар өчен бер әзерлек. Чөнки Рәҗәб ае ул да булса шулай ук хәбәр китерүче ай. Озакламый, тиздән безгә Рамазан ае көтелеп калган, Рамазан ае да килеп җитә дигәнне хәбәр итә торган бер айларның берседер. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рәҗәб ае турында тагын безгә шундый хәбәрләрен җиткерә ки, бу мөбарәк ай, бу мөбарәк вакытлар мөэмин мөселманнар өчен бер форсат дип әйтә. Ягъни бу вакыттагы тотылган нәфил уразалар, бу вакыттагы кичке гамәл гыйбадәтләр, нәфил намазлар, зикр тәсбихләр ва дугалар тагын да югарырак дәрәҗәдә бәяләнә. Бу вакыттагы изгелекләр адәм балаларына бер ярдәмче булып тора дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны үзенең сахабасы Саубан радиллаһу анху белән бер каберлек, бер зиярат яннан узып барган вакытта туктап җибәрә дә һәм елый. Елаганын күреп Саубан радиллаһу анху Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга сорау бирә. Я Расулуллаһ, я Аллаһ Тәаланың илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ Тәала тарафыннан берәр хәбәр килдеме? Аллаһ Тәала тарафыннан берәр аят иңдеме? Мөэмин мөселманнарның хәлләре начармы, авыр хәлдә булдымы? дип сорый. Бу вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабасына шундый рәвештә җавап кайтара. Юк, Саубан, миңа Аллаһ Субханаһу Тәала тарафыннан бу зияраттагы, бу каберлектәге кешеләрнең хәлләре күрсәтелде ди. Һәм алар кабер газабы кичерәләр иде. Кабер газабын кичергән вакытларында мин Аллаһ Субханаһу Тәаләгә мөрәҗәгать иттем, дуга кылдым. Һәм аларның хәлләре җиңеләйде. Әмма дә ләкин әй Саубан, шушы кешеләр җир йөзендәге тормышларын алып барган вакытларында Рәҗәб аена хөрмәт күрсәтеп, шушы айда берәр көн генә булса да ураза тоткан булсалар, берәр кичә генә булса да уяу булып, гамәл гыйбадәтләр белән шушы кешеләрне нурландырган, байыткан булсалар, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аларны бу кабер газабыннан саклар иде дип әйтә. Һәм шушы сүзләре белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә дә бер хәбәр җиткерә. Бу айның кичәләре, бу айның көннәре фазиләтле көннәрдер, фазиләтле кичәләрдер. Бу вакытларны бушка уздырмаска тырышыгыз. Бу айда берәр кичә генә булса да нәфил гамәл гыйбадәтләр белән мәшгуль булыгыз. Бу айда берәр көн генә булса да нәфил ураза тотып, Аллаһ Тәала ризалыгы өчен үзегезнең гамәл гыйбадәтләрегезне башкарыгыз дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук бу ай турында Пәйгамбәрбез тагын бер хәбәрен җиткерә ки, ул да булса Рәҗәб ул шахруллаһ ди. Ягъни Рәҗәб ае ул да булса Аллаһ Тәаланың ае. Раббыбыз тарафыннан бу вакытны Аллаһ Субханаһу Тәаланың әҗр саваплары безгә ирешә торган вакыт.
Раббыбыз ризалыгы өчен кылынган гамәлләребез бу вакытта тагын да югарырак дәрәҗәдә бәяләнә торган вакытларның берсе. Садака булсын, ураза булсын, нәфил гамәл гыйбадәтләребез булсын, бу вакытта алар бушка узмас. Бу вакытта алар Аллаһ Тәгалә тарафыннан югары дәрәҗәдә бәяләнер. Шуңа күрә дә бу вакытыгызны бушка уздырмагыз дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм әлхәмдүлилләһ, шушы айыбыз башланып киткәннән алып, без гамәл гыйбадәттә булырга тырышабыз. Беренче кичәләре Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тарафыннан дуалар кабул була торган кичә буларак та билгеләнгән әйтелә. Шул ук вакытта беренче җомга кичәсе, атна кич вакытлары да рагаиб кичәсе буларак билгеләнгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның бу дөньяга килер алдыннан булган вакыйгаларга бай булган вакыт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның әтисе Хәзрәти Габдулла белән әнисе Хәзрәти Әминә кавышкан, никахлашкан вакытларның берсе. Шул ук вакытта шушы ай ахырында Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллямга һәм аның өммәтенә күп бүләкләр бирелгән вакыт ул да булса Миграҗ кичәсе. Әлбәттә, бу вакытларны уяу булып, бу вакытларны гамәл гыйбадәттә үткәрергә тырышабыз. Һәм шуның бәрабәрендә әкренеп үзебезне мөэмин мөселманнарның айы, Рамазан айына да әзерләргә тырышабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы вакытларда кылган изге гамәлләребезне ихлас күңелләребездән кабул итсен. Булган хата, гөнаһ кимчелекләребезне гафу итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.